Шимбә көнне кояшлы ык яр буе ял зонасында чираттагы объект Чаңгы үзәге ачылды. Уртак хезмәт нәтиҗәсе буларак Чаңгы үзәге кыска вакытта сафка басты. Бу объект хөкүмәтебез, президентыбыз бүләге диде район башлыгы Рамил Муллин. Объект көн дәвамында Чаңгы спортын сөючеләргә хезмәт итәргә тиеш. Менә бүген мин бик шат монда басып торган балаларыбызга, әлбәттә менә бу Чаңгы үзәге сезнең өчен хезмәт итәргә тиеш. Сезнең әбиләрегезгә, әтиләрегезгә, әниләрегезгә, әбиләрегезгә, бабаларыгызга хезмәт итеп, менә шушылар бергә килеп сез инде сәламәт яшәү рәвеше белән тормыш кылырга тиеш. Шуңа күрә моңа буның өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Үзәктә Чаңгы ботинкалар кую өчен урын киләнгән, ярдәмче бүлмәләр бар, чәй кайнату мөмкинлеге каралган. Чаңгы спортын үз итүчеләр бәйрәм уңаеннан Чаңгы юлына басты. Беренче әйләнешкә мәктәп укучылары чыкты. Алардан соң Чаңгыга җитәкчеләр, өлкәннәр басты. Мин Чаңгыда шуырга яратам. Гел мәктәптә дә шуабыз, монда да килеп шуабыз. Бу Чаңгы үзәге бик ошады һәм бик матур төзелгән. Мне очень круто понравилось, очень классно, очень хорошо катался, только особенно падать. Шулай итеп сәламәт яшәү рәвешенә тагын бер старт бирелде. Мөнира Арсланова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.